Сәлем достар. Календарда 15 июнь. Бұл дата байрамдарға бик бай. Киттік. Тапшыруда біз түрлі елдарда бұл күнді нендей вақиғалар болғанын еске төшерәбез. Тағыла ошы күнді үткәрелә тұрған байрамдарды барлап сығабыз. Һәр көн үзенчә мавыктыргыч һәм кызык. Календар битләрен бергәләп асаяк. Мәсәлән, бүген бүтә дөнья ел көне. Ел ул энергия сыгынагы. Байрамдың максаты ел көсен кулланырга өйрәтү. Электр энергиясы алалар. Кешеләр тәүге ел тирмәндәре менән безнең әргә тиклем 3-2 буатта кулланыр булгандар. Дөньядагы беренче ел электр станциясы Данияда төзелгән. Ел ул безнең кирәк. Елде мәңге кулланып була. 15 июнь күп илдәрдә меңәрләгән саралар узгарыла. Ел станцияларында экскурсиялар, лекциялар, семинардар үтә. Ел ул һава хәрәкәте. Ул күзгә күренмәй. Без уны тик тоягына алабыз. Ел кешегә дус та, дошман да була ала. Елкәнле кәмәләр ярдәмендә кешеләр борындан ук сәяхәт иткәннәр. Ел тирмәндәре менән бойзайдан он тарттыргандар. Шулай ук ел төрле бәла-казалар сәбәбелә булырга мөмкин. Көчле давылдар, цунамилар вакытында кеше яшәгән урыннарга күп зыян килә. 2009 елдан башлап ел көне дөнья кимәлендә билгеләнә. Дуслар, һез дә бу байрамды байрам итә аласыз. Һава яландарын күккә осырып. Июнь уртаһында тагы бер байрам яяу йөрү көне. Бұл байрам кешеләргә тормыштың ябашлыкларын турасында онытмаска, яшәрәк саф һавалы булырга кирәк икәнен искә төшерә. Хатта Гиппократ яяу йөрү иң яхшы дава дип әйткән. Тышта йөрү көяктар зыныгыта. Хәтердә һәйбәтләнә. Хәрәкәттә бәрәкәт дип юккаган әйтмәйләрдер. Яяу йөрү картаюды бер аз туктата дип исәпләй галимдар. 1 сәгать саф һавала йөрү кеше гомерен 2 сәгатькә озынайта икән. Оның кәйефте күтәреүен дә билдәләп китәләр. Яяу йөрү тормышка әүдемлек бирә. Акча экономиялый, экологияга файда. Яяу йөрү бик яхшы күнекмә. Саф һавала йөрү һау булу. Саф һава кәйефте дә күтәрә. Аттагы бүген елмаю көнен билдәләйләр. Дуслар, онытмагыз, елмаю бул дөньяны нурлап җибәрә. Елмаю кәйф булмаганда ла безне бәхетле итә. Кеше елмаю менән баш миһе кәүзәгә шатлык импульстары җибәрә. Кеше үзен ысынлап та бәхетле тоя башлай. Кәүзә менән баш миһенең бәйләнешен галимдар әллә касан исбат иткәндәр. Тагыла елмаюдан кеше матурланып китә. Елмаеп эшләгән эш тә уңышлы килеп сыга. Әйдәгез бүгенге көндө уйламай үткәрәйек. Озашканга тиклем!